СССР'ның баш конференциясы Рәшит Сабировка 70 яшь булды. Ул юбилейын Угызбага авылында билгеләп үтәргә хыялланды һәм аның хыялы чынга ашты. Сәлам сезгә һәр бер көнегезгә гомер кичеп барган картларым. Сәлам сезгә изге күңеллеләр, уен көлке тормыш сөйгәннәр. Сәлам сезгә чын күңелдән сәлам, чын дуслыкның кадерен белгәннәр. Бик зур рәхмәт безнең якташыбызны Рәшит Сабировны шулай хөрмәт итеп бүген җыелганыбыз өчен. Чыннан да безнең Яшел Үзән районы шундый талантлы кешеләргә бик бай. Сугыш беткән елна булды бу хәл. Төгәлдәге декабрь аеның суык, буранлы бер көнендә мин шул көнне акбар утладым. Мин дигәнем 5-нче класста укучы кофе чәйниге яки жан киеге. Кофе чәйниге дигән кушаматны миңа ботаника укытучы Җәүһәрия апа кушты. Дәрес вакытларында бер туктаусыз бетерелеп, ягъни мәсәлән кайына бутырганым өчен. Безнең бер якты йолдызыбыз киләчәктә шул җаныбыз. Алар без алмаскан диярмеши 100 яшьлегендә шушы клубта узарган насыйп итте. Онытканда салкын чишмә буенда очраштык без иркәм белән тагында күктә болыт туган иде сандугачлар тынган иде biz ayrılıp gitken çağında. Buna Reşit Bidul hemen, buna zor artisti, sıklandıra, yalkınlı çıkışları, tam kaldıra dünyaya karışları, rahatlanıp sili yol yalkınlanıp, taradıp bar bulgan sar sağışlarını, onun için en kadirli halkının alkışları, hem bəxtli yazmışlar. Минем белән бергә туганнар да бергә үсеп
birge turganlar. Uranlar da, ormanlar da, barsı da iske kalışlar. Bu basular benim basulardı. Bu arışlar benim arışlar. Bir kışkırıp jiberuim bula, tanıy alar beni tavuştan. Elde kaydan görüp kol bulgılar, direklerim selam bireler. Basu kapkasından gelip girsem, Hasan asa көрші bireler. Şol kişiler yine anlıyorlar da, davalıyorlar yürek yaramda. Alar minsiz yaşay oladır da, min olarsız yaşay olam mı? Şolay bulgaç, neşek keleyim demeyin. Kelde mi dep sırau hata ol. Tuğan жерге kişi kilemini, tuğan жерге kişi kayta ol. Tuğan yaltau günahhabeti, azizem kendisi paylar. Sağlık küter kişim kalmasa da, unutmazlar tüslü paylar. Ümitlerim sizin vaklanmasa, işiniz gülünü paylar. Dostlarınıza da iyisizge düşün.